Мен мында енді мақсат нәрсе міне біз былтыр шығардық китап. Біз бір жыл ізләдік кіші. Кім міне татар тілін оңнай нәрсе ол милләт, нәрсе ол татар тіл. Шуны оңнап, неде татар милләтнің келешегі, неде татар милләтнің кешегі күні. Шулай тұрып 100 кіші біз ізләдік. Бұл китап кішінің мәгәнәсін, уйларын үзгәртәтірген китап. Шулай етіп, сіз мені қой бір кіші түннен жүкламай оқи мені. Онан сіз достар білән, достар білән оны оқып, өзара шул китапны сөйләшіп, әлі фикірлер алмашсағыз, бек яқшы болар. Біз алай білсе, тағын сізге келербіз қонаққа күш күні. Мені сіз китапны енді яқшы еттіріп, аңнап, оқып енді, мені анда, может быть, шундай қызығырақ біздің шундай шара өткәріміз, біз шул китапның мәгәнәсін енді аңнап. Хәдір біздің бұла съезд ВКТ-да конгрессның. Міне біз шунда кірттік өзіміздің фикірлеріні, өзіміздің жүмлелеріні енді, чтобы алар резолюцияға кіртсінлер. Біздің анда бар, міне шул мәктәплерді жүргәш, біз 25 ел Мәскеуде шүрләнәбіз бұл татар милләтлі. Міне сіз Мәскеуге мәктәп бітіргәш келсәгіз енді, бүтін татарларны Мәскеуде біз жиябыз. Біздің деді, біз көп кішіні ала алмайбыз тіге барсында, міне біздің деді 4000 яшьләр бар еді, біз 150 активист бар. Біздің енді міне студентлар білән 20 институтта біздің бар ұйышмалар енді. Міне біз аларны жиябыз, аралашабыз. Енді Мәскеуде ол оғырырақ. Мәскеу татарлары татар тілін әзірек білер. Міне Нижегородский татарларны білер. Мордовский, Пензенский, міне олар көбірек сөйләшәләр татарша үзара. Шулар яшьләр арасында бар шундай яшьләр, олар міне киләсәкте, может быть, Шаймеев будущий, может быть, Миниханов будущий, міне олар ойрылып тора. Олар қызықсына, олар милләткә рухы, иманы, миллекле оларның тіге нық яшьтәдік. Міне біз шул яшьләрне танып инде, шулар белән аралашып, институтта аннасын тоже аралашып, киләчәктә без алар белән шундый лидерлар, безнең каян лидерлар безнең барлыкка килсен 20 елдан, 30 елдан. Менә, допустим, бит татар телен пропаганда кирәк. Безнең какой лидер татар телен саклау буенча кирәк кешеләр. Менә сезнең ара-арада алсак, менә 20 елдан, 30 елдан, менә татар теле кемгә ул кирәк? Менә кемгә кирәк? Ул безгә кирәк, сезгә кирәк, шулай бит инде сезнең туганнарга, дусларга, ул оңнай торган кешегә кирәк. Биредә менә Рөстәм Хаҗи үзенең командасы белән безгә китаплар бүләк итә. Үз җиремдә, үз телем дигән. Дөрестән дә тарихка безнең кагылган, гомумән татарның тормышына кагылган китап. Минемчә менә бүген биредә кемнәр утыра, балалар бигрәк тә сезгә җәйге каникулга эш, китапны укып чыгарга, аннары безгә отзыв бирерсез. Шулай бит? Менә башлана ул Туфан Миңнуллин кодекс татарина, шуны укыгыз сез. Менә бу китапны сез укып чыккач, сез бер дәрәҗә татар теленең белү турында, мәгънә ни турында сез үсәсез. Менә монда бит 100 кешенең 100 фикере, 100 уйлаулары. Булар менә иң шул татар телен белә торган, милләтне белә торган кешеләр монда язлар инде менә. Безнең китапханәче бар, ул безнең фонд өчен җаваплы кеше менә Рушания Манировна. Рөстәм Хаҗи, үзегез бүләк итсәгез дөресрәк булыр инде. Китапханәгә гел горурланам, бу кешеләр белән гел сыкланам, чөнки алар Россиянең менә шушындай зур дәүләтнең үзәгендә, мәркәз шәһәрендә дип әйтик, Мәскәүдә, башкалада татарлар аның кадәр дип әйтик инде активлык бәлки үзләре индивидуаль белдермәсәләр дә, аларны туплыйлар. Менә ул эш аларның бик көчле барып чыга. Аларны җыялар, туплыйлар, ниндидер акциялар, ниндидер хәрәкәтләр барлыкка килә анда, һәм дөрестән дә аларның йыгынтысы бик каты көчле. Мин аны гел сөйләйде. Бүген инде үзебезгә дә бәхет татыды, теге күрешергә дип әйтик инде. Һәм бу кешеләрнең үрнәген дип әйтик, үрнәк буларак Татарстанга да күчәргә кирәк. Чөнки менә алар бер дә иренмиләр, үз төп эшләреннән читкә китеп, ниндидер халык өчен, җәмгыять өчен бик зур файдалы эшләр башкаралар. Безгә менә бу сулыш җитеп бетми.
Шынлыкта. Мында инде мин теге барыбер татарның балалары, татарның укытучылары утырганга әйтәм инде. Һәм бу безнең өчен дөрестән файз зур үрнәк. Сезнең эшчәнлек. Ярыймы? Шундый сүзләр. Bir söz etsem. Әйдәгез. Min Ençe Buhardamовна bulan geografiya okutuşusu. Min çıgışım bile özüm Kirov ülkesinden. Hem de bu her bir sözge min kul kuya alam. Çünkü Kirov ülkesinde şulay Tatarlar toplanıp yaşıyorlar. Tatarstan'dan köşe vereyim. Bizde tilini hem dinini saklav şunu hatlarını koyulgan idi. Çünkü eminde Tatarstan'dan Kozan'dan yaşlar koytaydı. Rusça söyleşeleri. Men şok kataydım. Emin şunu hattı susagan Tatarlıkka. Kirov'da okuğanda, Petvuz'da, юридический'de okudum indanda. Şunu hattı tilmireydik mine Tatarça söyleşirge. Tatarça söyleşkenini işitsem bir yerde barıp tınlap durasın değil mi? Emine ol şunu hattı kup и Tege biri ne haşu şekilde. Kaderi yok. Kaderi şunu hattı yok. Mine bunda bu mektepke öğretkeş okuturga. Meni şulğuna tuta. Gimnaziyada ne Şuşu tatarlıkны nişekte üstürürge. Her bir derste bir neçe minut bulsa da minane etip kitem. Bu assimilasiya neyinde probleması bütün jerde taralgan. Şulay bitindi. Hem sizge bik zor rahmet. Ol bik katlaulu şeyme al barırga minamını именно yaşlarını uyatırga. İkinciden sizin praktik yoktan bu işigiz koyulgan. Elek bit ol nişek koyulaydı. Neşege ettiğinde bizim mında etip öttiler. O şek tübetey жырлау һәм башкалар, ә монда практик юктан. Именно менә бу цели, направление и так далее. Максат кую, максатка барып җитү. Бу бик кыйммәтле вебинарлар бөтенесе по сути. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, ул бик зур көчне сорый. Һәм менә мондай именно инициатива булган кеше генә моны булдыра ала. Моның бит инде теге отдачасы бик тиз дә булмый кайбер очракта. Мин үзем быел Новосибирскида булдым, әйеме, көз көне. И biz anda тоже татарлар оешмасында булдык. Шуның хәтле тырышып эшләп яталар. Күбесе русча сөйләшсә дә име, балаларын алып килеп, кичкенәдән шунда таныштырып, шуларны балик вакытына җиткереп, шунда менә бу никахларны алар бер-берсен күреп, белеп, берләшсеннәр дип тырышалар. Һәм инде татар телен үстерүдә һәм җырлатып, биетеп, менә шулай итеп, туган көннәрне шунда бергә үткәрәләр. Шуның хәтта яхшы биналары. Менә шаккатып кайттым. Киров өлкәсендә безнең шулай ук. Анда төрле татарлар бар, Касым татарлары да бар әле безнең анда име. Алар белән без бик үк аралаша алмый идек. Аларның телләре дә башка, алар башка төрлерәк. Аларның килеп чыгышы да башка төрлерәк бит инде. Әмне Казан татарлары үз вакытында 30-нчы елларда күченгән, ачлык вакытында урман эчендә калган, алар бөтенләй башка төрле инде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә. Мәскәүгә барган менә бу татар балаларын берләштерүегез өчен. Һәм инде әлбәттә менә балаларга да теләк зур. Татарлыкны сакларга кирәк. Аны без генә саклап кала алабыз. Менә безнең мәктәптә, гимназиябызда татарча фәнне укыту ул бик кирәкле нәрсә. Çünkü татар бит ул татар гына түгел, галим дә, космонавт та кем дә булырга тиеш. Татар бар икәнен белеп торсыннар. Зур рәхмәт сезгә. Мин кичкенәдән үк русча сөйләшкәнмен. Шуңа күрә әти-әнием мине татар гимназиясенә бирделәр. Мин үземнең туган телемне саклар өчен, туган телемне белер өчен һәм алга таба үз балаларымны да татар теленә өйрәтер өчен. Һәм минемчә татар телебез, ана телебез ул безгә бик якын. Һәм без аны бөтен дәрәҗә белән сакларга тиеш. Һәм беренчедән ул мәктәптә безгә укытучылар нинди белемне бирәләр һәм алга таба вузларда, университетларда булган белемне дә татарча алсак, ул бик яхшы булыр иде. Татарчадан да, татар теленнән дә, рус теленнән дә без бүтән телләрне дә белергә тиеш дип уйлыйм, чөнки ул беренче буларак безгә обруй өсти һәм без төрле телләрдә сөйләшсәк, без үзебезнең татар телебезне онытмаска тиеш дип уйлыйм. Мин үзем кичкенәдән спортка тартыла башладым. Әнием ягыннан көрәшкә тартылганнар, әтиләрем дә. Көрәш үзе авыр да, анда бик куркыныч да, кайсыдыр җирләрне авырттыра да аласын. Ләкин куркып тормам, бардым, көрәшәм, йөрим.
бик үземә ошый. Үзеңне әйбәт формада тотасың. Кичә безнең Апуш буенча премьера булды. Үзебез бер ай эчендә Апушның тылсымлы төшләре спектаклен ясадык. Шул мин үзем былтыр ролен уйнадым. Атым да булды, Алмаш исемле. Алмаш бар дип әйтмәдек, үзебезнең исемен бирдек. Шул бик әйбәт килеп чыкты. Бүтән кеше ошады. Син үзеңгә дә рәхәт, татар телен белгәч, шул горурланып йөрисең. Тышта да татар телен сөйләшкән кешеләрне күргәнгә син бик шат буласың. Шуңа да мин бик горурланам татар телен белгәнгә. Безнең гимназия турында әйтәсе килә. Безнең гимназиядә күп чаралар бара. Безнең монда театр фестивальләре уздырыла. Безнең музыкаль мәктәбе генә түгел, безнең спорт мәктәбе монда бар. Мин үзем курайга, волейболга йөрим һәм татарлар ул менә күп әйберләргә хас. Чөнки без күп әйберләрдә тырышабыз, күп әйберләрдә катнашабыз һәм безнең Казанда гына түгел, бөтен Россиядә мәктәпләр бик күп, әмма минем уйлавымча безнең мәктәптә менә бу конкурслар, бу чаралар алар күбрәк ачылган. Һәм безнең гимназиядә менә шул бөтен предметларда татар телендә уздыру минем уйлавымча ул бик әйбәт, чөнки без менә шул татар телендә укыгач, без өйгә кайткач инде рус теленә оешмыйбыз, без инде татар телендә сөйләшергә тырышабыз һәм менә минем уйлавымча менә шундый ук безнең кебек гимназияләр күбрәк булырга тиеш. Мин үзем татар гимназиясендә укыйм. Мин шуңа бик шатмын. Шулай ук мин Горьковода тизарядканы алып барам. Бу мәктәптә мин җыр түгәрәгенә йөрим. Безнең 5 кешедән торган ансамбль. Без төрле конкурсларда катнашырга тырышабыз һәм беренче урыннарны яулыйбыз. Киләчәктә мин үземне ведущий булып күрмим, чөнки мин медицина ягыннан үсәргә телим. Минемчә, һәр кеше үз ана телен онытмаска тиеш, чөнки ана теле ул синең беренче тел, аны яратырга, үзеңнең балаларга да өйрәтергә тиешсең. Мин үзем фехтованиягә йөрим, анда күп кеше русча сөйли, әмма анда минем булган дусларым белән мин татарча сөйләшергә тырышам. Әгәр алар мине аңламасалар, мин аларга тәрҗемә бирәм һәм шулай итеп аларны да өйрәтәм.